Hürmetli televizor qarovchi do'stlar, sizni Tomshi Show intellektual ko'ngil achish topshiruvi salamli. Ham bu yangi yilda bizning tevgi uchrashuvimiz. Xayrli kun aytsangiz tag'in bir qat. Bugun studiyamizning qo'noqlari Tetish Totar o'rta maktabi ham Yorishalli shaharining G'aliyoqish ismidagi 84-litsey o'quvchilari. Mana ular bizdan ikki yoqlab ham olqishlar o'zlarini. Qizlar, yigitlar, siz o'yinga hazırmı? Hazır. Shundan da sizning kuchingiz ko'p bo'lirga tiyishki kanikullar gullab bora. Hozir ular turida da aslında silashirimiz, nindi planlar, narsani endi ishlab ulgurdingiz, qo'ya bo'ldingiz, nishadingiz barasında silashirimiz. Ama eng ilk sizning bilan tanishirga kerak, shunga da ko'ra sizni o'zingizga topshiramiz. Siz Yorishaldan keldingiz, shulaymi? Aydak, sizning ismlar ham sizning komanda ismi. Zaman babaları. Sizning komanda Zaman babaları sostavında aydak isimlar. Men Timur. Benim ismim Amira. Damil. Demak, Timur, Amira ham Damil. Aylik alqishlar sizga. Birgalashib siz Zaman babaları nindirak maqsadlar bor bunga o'yinga? Jingirga. Jingirga ham tong bir qat jingirga shulaymi? Narsa muhim o'yinda qatnashirgami, jingirgami? Qatnashirga. Hem jingir. Ham jingirga. Demak, birinchi odamni siz yasadingiz, qatnashmasa jingib bo'lmay. Shunga da ko'ra siz endi bir odam bilan jingu yonda. Ammo shu odamda turuvchi tong bir komanda bor. Ular bilan da tanishamiz. Rahim etasiz. Bizning komanda ismimiz Fikirdaşlar. Benim ismim Azali. Benim ismim İnsaf. Benim ismim Şupan. Fikirdaşlar komandasi sostavida Chulpon Insaf ham Azaliyalik alqishlar sizga. Siz o'yinga nindi maqsadlar qo'yasiz? O'ynab qararga. O'ynab qararga. Demak, shu so'rovni sizga taqdim etam. Narsa muhim, jingumi qatnashumi? Jingu. Ammo shulay sizga qo'matlab aytam, qatnashmisha jingib bo'lmay. Demak, siz shulay haligi odamni yasadingiz, ham men sizni qutlayman haligi studiyada bo'lganingiz bilan. Tag'in bir qat alqishlar sizga, hurmatli komandalar. Ana shunday sostavda biz o'yinni boshlab jiberamiz, bizning bilan qolingiz. Birinchi turni boshlab jiberar oldindan biz sizga bir birim taqdim etamiz. Unda bo'lsa deshifrovщик. Sizning uchun sonlar yordamida bir so'z yashiringan bo'lajak. Haligi sonlar ostida shulay harflar da bor. Haligi harflarni qo'llanib sizga so'zni yerga kerak bo'lajak. Javobni bilgan komanda temaga bosib javob berishga mumkin. Ham aytirga kerakdir javobni bergan komanda ustama 1 ball ola birinchidan, ham ikkinchidan birinchi turni boshlab jiberuv huquqini o'zina ota. Demak, so'rovlarning 8i da ular uchun oshib bo'lajak. Qaraymiz. Ekranga. 2, 3, 6, 4, 0, 5, 2 ham 1 sonlari bor berida. Qaysi so'z turi kelar ekan haligi sonlarga? Rahim etasiz. Girlanda. Girlanda sizning qabul etamiz so'zingizdan qaraymiz ekranga tekshiramiz. Javob bor ham ul ekranda. Shundan da 8 harfdan turgan so'z girlanda. Bir ball sizniki. Bu boratik o'yinning boshig'ina. Olda har bir komandada bek ko'p so'rovlar, birimlar, demak, ball to'plash mumkinliklari ko'ta. Haligi mumkinliklarni qo'ldanishga qondirmaysiz ham. Olg'a taba sizning 4 ball to'plash mumkinligingiz bo'lacak. Chunki biz birinchi turni boshlaymiz ham qoidalar. Bu ilishda biz 8 so'rov hazırlab qo'ydik. Ularning borasida karazlar ortida yashiringan bo'lajak. Ham sizga haligi karazlarga qarab, rasmlarga negizlanib, o'zingizga o'xshagan temani so'rovni so'ylab olarga kerak bo'lajak. Silashdikmi? Har bir javob bir ball bilan baylan temalarni qo'llanmaymiz. Haligi ilishda chunki so'rovlar shirotlashib, har bir komandaga ayrim beriladi. Silashingancha bu turni biz sizning bilan boshlab jiberamiz. Fikirdaşlar komandasi. 8. 8-sonni oshamiz sizning bilan birga. Ham e'tibor so'rov. Qorga oq qordan yobilgan, yer yozga shoqli uyquga tolgan. Bir so'z tushib qolgan, haligi so'zni sizga o'rniga qo'yarga kerak. Yovliq yurgan jayma yeysa yopma degan variantlar taqdim etilgan sizga. İkinci yurgan. Demak, yurganni so'ylab olasiz siz. Qirg'a oq qordan yurgan ya bo'lgan.
Жер язга чаклы икыга даган карыйбыз, экранга тикшерәбез. Нәкъ шундый дәлеге юллар һәм без сезнең җавапны кабул итик, бер балл сезнеке. Кызлар, егетләр, Без беренчене алабыз. беренче сайлап аласыз. Сез карыйбыз экранга. География белән бәйле сораулар булырга мөмкин. Шуннан да география бар биредә, әмма төп сорау Кыш бабай белән бәйле. Рус Кыш бабайы кайсы шәһәрдә яши? Тулы, Бөек Устюг, Санкт-Петербург яисә Мәскәү? Икенче Бөек Устюг. Бөек Устюг. Карыйбыз, тикшерәбез сезнең җавапны. Җавап дөрес һәм экранда шулай хәтта фото сурәте дә бар. Өченче санны ачабыз сезнең өчен. Кыш бабай сурәтләнгән биредә һәм шулай ук Кыш бабайлар белән бәйле сорау. Үзбәкстанда Кыш бабайны ничек атыйлар? Беренче Корбобо. Корбобо дип уйлыйсыз сез. Һәр халыкның шунда төрле атамалары бар. Кыш бабайның карыйбыз экранга. Үзбәкстанда исә Кыш бабайны Корбобо дип атыйлар. Бер балл сезнеке. Без дүртенчесен сайлабыз. 4-нче сан сезнең өчен ачыла һәм биредә фото сорау яшеренгән. Игътибар белән карыйбыз фото сурәтләргә һәм сорауга. Грециядә чыршы белән бер рәттән яңа елга кайсы агачны бизиләр? Гранат агачы, өченче. Зәйтүн, пальма, гранат яисә нора дигән вариантлар тәкъдим ителгән иде сезгә. Карыйбыз экранга дөрес җавапны беләбез. Нәкъ шулай гранат агачын бизиләр. Миңа калса, гранатлары белән бергә ул инде бизәнгән дә шикелле. Алар шарлар формасында шулай матур эленеп тора. 7-нче тема һәм биредә бүләк сурәтләнгән, бүләкләр белән бәйле сорау да була. Яңа ел бүләкләрсез билгеле булмый. Татар Кыш бабайы балаларга бүләкне кайда калдырып китә? Тәрәзә төбендә, киез итек эчендә, чыршы төбендә яисә ишек төбендә? Чыршы төбендә. Чыршы төбендә дип уйлыйсыз, карыйбыз экранга. Нәкъ шулай. Сезгә бер балны тапшырабыз һәм күчәбез көндәшләргә. Без бишенчене сайлабыз. 5-нче санда яшеренгән тема. Карыйбыз һәм Италиядәге тылсымчы Бефана яңа елга нәрсәгә утырып килә? Өченче ишек. Ишәккә утырып килә. Карыйбыз экранга тикшерәбез. Нәкъ шулай ишәккә атланып утырып килә. Әфәрин, бер балл сезнеке һәм без күчәбез чираттагы сорауга. 6-нчы санны ачабыз. Төрле предметлар, төрле символлар һәм логикага нигезләнгән сорау мисалны дөресләр өчен бер шырпының урынын үзгәртергә кирәк. Биштән. Җаваптан 3тән берне алып куябыз, 5 чыга. Бер шырпыны өстәгесен. Димәк, 3 саныннан бер шырпыны алгач, Алып куйгач башка урынга. Башка урынга. Аңладым. Карыйбыз экранга дөрес җавапны тикшерәбез сезнең белән бергә. Төрле вариантлар булырга мөмкин. Беренчедән, без 5тән 3-не эшли ала идек, әмма сезнең версия шулай ук дөрес. Чөнки әгәр дә без 3тән 5-не ясыйбыз икән, тигезлек шулай ук дөрес була. Шуңа да күрә бер балны хаклы рәвештә без сезгә тапшырабыз. Кызлар, егетләр, соңгы сорау һәм ул махсус сезнең өчен. Мамык кебек җиңел күпереп торган ире бер текле кар ничек атала? Тәңкә кар, җепшек кар, ябалак кар яисә бузлы кар? Ябалак кар. Карыйбыз экранга, тикшерәбез һәм игътибар, дөрес җавап бар. Бер балл сезнеке һәм әлеге алкышлар махсус безнең катнашучыларга, чөнки беренче тур шуның белән тәмам, димәк барлык сорауларга да дөрес җаваплар ачыкланды. Нәтиҗәләргә килгәндә исәп 4-кә 4, инде гомуми нәтиҗә 5-кә 4. Котлыйбыз сезне, хөрмәтле командалар. Тамчы шоу интеллектуаль күңел аш тапшыруының 2нче турын башлап җибәрәбез. Әлеге өлештә без сезгә туры китер дигән биремне тәкъдим итәбез. Әлеге биремне башкарган команда 1 баллга ия була. Барлыгы 4 сорау, ягъни 4 бирем булачак 2нче турда. Дөрес җавапны белгән команда тимәгә басырга тиеш булачак һәм 1 баллны туплар өчен сезгә 5 атаманы да яисә 5 атаманы һәм рәсемне үзара тоташтырырга кирәк булачак. Аңлашыламы? Аңлашылды. Әгәр дә команда ялгыша икән, сүз көндәшләргә күчә һәм бу очракта бал туплау мөмкинлеге дә көндәшләрдә булачак. Игътибар белән карыйбыз, беренче бирем. Агачлар темасы сезгә агачларны рәсемнәре белән туры китерергә кирәк. Җавап бар дип уйлыйм, сездә Дамир, рәхим итегез. Әйдә, белгәннәрдән башларга мөмкин. Беренчесе
Кипарис, Икенчесе. Норат, үшіншісі шыршы, дүртіншісі ақ шыршы, бешіншісі кедір болсын. Қабыл еттік сіздің жауапны қызғаныш, ялғышты, қыз күндәшлерді версиялар бар ма? Әйдәгі сіздің версияны текшіріп қарайық. Рахим етігіз. Бірінші кипарис, бешінші шыршы, Дүртіншісі кедір. ақ шыршы, екіншісі Қабыл еттік сіздің жауапларының қызғанышыдан да дұрыс жауапны олып болмады. Оққа елендірге керек сіздің темелеріні һәм ихтибар дұрыс жауап. Бірінші рәсімде ақ шыршы ұлда болса пихта сүрәтләнгән еді. Екінші рәсімде ірбіт, кедір. Үшінші рәсімде норат ағашы кипарис. Дүртінші сандағы рәсімде һәм шыршы бешінші болып тұра әлігі рәтті. Олға таба көше біз шыраттағы бірімге құшлар білен бәйлі сізге шулай құшларны өзара исемлері білен тұташтырырға керек. Һәм жауап бар деп ойлаймын сізде. Бірінші біздің шыпшық, екінші біздің шүкір, үшінші йобалак, дүртінші біздің күгершін, бешінші біздің шәуке. Қарайбыз текшірәбіз сіздің жауапны бұл ұшырақта барысыда түп түгел һәм дұрыс шыпшық, шүкір, ябала, күгершін һәм шәуке әшін тәртіпе сүрәтләнгәннәр иде. Олар рәсімді экранда әфәрин. Шираттағы сұрауға көшәбіз. Әлігі турның үшінші сұрауы жилек, жемішлер. Сізге оларны өзара тұташтырырға керек. Рахим етігіз. Кумкват үшінші, грейпфрут бірінші, лимон икінші, лайм бешінші, һәм свити дүртінші. Қабыл еттік сіздің жауапны қарайбыз текшірәбіз. Әне шуны тәртіпте орнашқандар еді олар. Грейпфрут, лимон, кумкват, свити һәм лайм. Дұрыс жауап сізнікі. Демек фикірдашар командасы бір бал сіздің яқта. Екінші турның соңғы сұрауы қолы бара. Һәм ол спорт білен бәйлі спорт инвентарлары һәм спорт түрлері. Инсаф Рахимет. Біріншісі шана спорты, үшіншісі керлинг, дүртіншісі хоккей, икіншісі хоккей, дүртіншісі фигуралашу, бешіншісі сноубординг. Қабыл еттік. Сіздің жауапны қарайбыз, текшірәбіз барысында. Жеңілейді шана спорты, хоккей, керлинг, фигуралашу һәм сноубординг әнә шундай спорт түрлері һәм әлігі спорт түрлерінде қоланған инвентарь берілген еді сізге экранда. Әфәрин, бір бал сіздің яқта фикірдәшлер командасы. Шуның білән екінші тур тәмам һәм әлігі алқышлар біздің ойыншыларға. Екінші турдан соң есеп. 2-ге 1 фикірдәшлер сіздің файдаға һәм ғылми нәтиже. 7-ге 5 шулай ук сіздің файдаға фикірдәшлер командасы. Алқышлар. Хөрмәтле командалар һәм безнең караучы дусларыбыз, біз үшінші турны башлайбыз. Һәм әлеге өлештә без сезнең хәтер сәләтегезне тикшереп карарбыз. Моның өчен без 16 рәсем әзерләп куйдык сезгә. Аларның кайда урнашканын истә калдырырга кирәк булачак. Соңыннан нәкъ шушы рәсемнәргә, шу саннарга нигезләнгән сораулар булачак. Барлыгы алар 3. Дөрес җавапны белгән команда тимәгә басырга тиеш булачак һәм без җавапны тикшерәбез. Ягъни ялгышсагыз да сез күндәшләргә күчмәячәк. Әзер булсагыз башлыйбыз һәм карыйбыз рәсемнәрне. Рәсемнәрне кире санарга әйләндерәбез. Ничәнче шакмакларда шыршы бар иде. Җавапны белгән команда төймәгә басырга тиеш, кызыл төймәләрне кулланабыз. Җавап бар дип уйлыйм сездә. 3, 10 һәм 8 булсын. 8. 3, 10 һәм 8 дигән җавапны кабул иттек үзеңнән. Карыйбыз экранга, тикшерәбез. 3, 10 һәм 16. 16. 14 дигән вариантта бар иде үзегездә, 15 дигән вариантта бар иде, 16 дигән вариант яңгырамады үз арагызда. Алга таба ихтибар сорау. Ничәнче шакмакларда кыңгырау бар иде? 12 һәм 15. 12 һәм 15 дигән җавапларны кабул иттек үзегездән. Карыйбыз экранга. 12 һәм 15 рәсемнәрдә кыңгыраулар бар иде һәм 1 балл сезнеке. 3-нче турның соңгы сорауы калып бара. Игътибарлы булыгыз, хөрмәтле командалар. Шулай ук җавапны белсәгез, төймәгә басырга кирәк.
нишенче шокмакларда шемнер бар иде? Жауап бар деп ойлаймын сездә. Тимур, рәхим итегез. Бірінші. 11. И 13. 1, 11 һәм 13. 13. Кабул иттек сезнең җавапны. Хәзер исә дөрес җавап экранда булачак. Ул да булса 1, 7 һәм 9. Нәкъ шушы рәсемнәрдә шәмнәр бар иде, нәкъ шушы соннар астында. Кызганыч дөрес җавапны алып булмады үзегездән бүлештә, әмма без барыбер 4нче турга күчәргә мәҗбүрбез һәм нәтиҗәләр әлбәттә. Әлеге тур нәтиҗәләре буенча исә 1-0 фикердәшләр командасы сезнең файдага һәм гомуми нәтиҗә 8-5. Алда безне хәл иткеч 4нче тур көтә, шуңа күрә бездән аерылмагыз. Алкышлар бер-берегезгә. Тапшыруыбызның дулкынландыргыч мизгилләре килеп җитте. Нибары берничә минуттан без җиңүче исемен ачыкларга әзер булачакбыз. Әмма 4нче турга керешкәнче без сезгә өстәмә балл алыр өчен дешифровщик биремен тәкъдим итәбез. Әлеге биремдә дөрес җавап биргән команда беренчедән 1 баллга ия була, икенчедән 4нче турның җавап бирү тәртибен игълан итәчәк. Ягъни җиңгән команда үзе әйтәчәк, кайсы команда башлаячак. Сөйләштекме? Карыйбыз экранга. Дешифровщик биреме ылыслы агач һәм 5 хәреф. 8, 9, 6, 8 һәм 9. Замана балалары, сез беренче булып тимәгә бастыгыз һәм Шыршы. шыршы дигән җавапны кабул итәбез үзегездән. Карыйбыз экранга. Ылыслы агач, шыршы һәм 1 балл сезнеке. Афәрин. Инде хәзер 4нче турның кагыйдәләре буенча берничә сүз. Әлеге өлештә без сезгә сүзләр әзерләп куйдык. Сезгә әлеге сүзләрне экраннан карап, бер-берегезгә аңлатырга кирәк булачак. Шунысы да мөһим. Аңлатканда сез тамырдаш сүзләрне әйтә алмыйсыз, куллана алмыйсыз һәм шулай ук туры тәрҗемәсен дә яңгырата алмыйсыз. Мәсәлән, китап дигән сүз яшеренгән икән, сез китапханә дигән сүзне куллана алмыйсыз һәм шулай ук книга дигән атаманы да кертә алмыйсыз үзегезнең аңлатмагызга. Әмма жестлар мимиканы кулланырга мөмкин, үзегезнең сүзләргә ярдәм итеп. Сөйләштекме? Менә шундый гади генә кагыйдәләр. Сезнең бары бер генә чик булачак бу очракта. Вакыт 1 генә минут, ягъни 60 секунд вакыт биреләчәк сезнең өчен һәр як командага. Ни кадәр сүз аңлатасыз икән, шуның кадәр балл туплыйсыз үзегезнең командагыз файдасына. Сездән башлап җибәрәбез сөйләшүне замана балалары командасы. Дешифровщик нәтиҗәләре буенча сез җиңү яуладыгыз, 1 балл сезнеке, димәк, балл аермасы нибары 2 генә калды. Шулаймы? Һәм сезгә сорау, кайсы команда әлеге турны башлаячак? Сезме, әллә көндәшләрме? Без. Сез башлап җибәрәсез. Кайсыгыз аңлата сүзләрне? Дәмә син аңлатасың, шулаймы? Алайса син каласың үз урыныңда. Инде егетләр һәм кызлар, Тимур, Амира, рәхим итегез бирегә. Кояш. Кабул иттек. Сүз белән аңлатсаң тагын да яхшы. Нинди матур сайрыйлар. Шыпшак. Кабул иттек. Хәзер ягам. Миш. Кабул иттек. Хәзер киләм. Тимер аяк. Кабул иттек. Хәзер нишәр икән? Киләм. Хәзер Китте ул кадрдан. җитәбез. Ярак китте. Чана. Кабул иттек. Икенче су. Алга. Салкын. Кабул иттек. Әйдәгез сражок. Тоңдырма. Кабул иттек. Соңгы сүз вакыт тәмам аңлатырга мөмкин. Әйдә, пешергән бәрәңге. Кыяр тузлы. Оливье. Кабул иттек. Афәрин, әлеге алкышлар сезгә. Рәхим итегез үз урыннарыгызга. Әйтергә кирәк, безнең тапшыруыбызда бу беренче шундый экспириенс.
театраль этюдлар ярдәмендә сүзләр күрсәтте һәм аңлатты Дамил. Хәлләр? Театр түгәрәгенә йөрисеңме? Юкмы? Ничек менә шушындай ысулны сайлап алдың, әллә сез тапшыруга килгәндә үк әзерләнеп килдегезме? Мичне күрсәтте. Хәтта кояшны да бит аны җиңел генә иң зур йылдыз, иң якын йылдыз дип әйтергә мөмкин идеме? Юк, ул карап торды, күзлекләр киде. Әмма йөреп чыктыгыз. Дөрес җавапларыгыз да шактый булды. Дамилга сораулар юк, сезгә сорау. Ничек аңладыгыз? Әйбәт аңлатты. Әйбәт аңлатты. Бер мәне чыгып бара, тимер аяк икән. Хәзер мин киләм диде дә аякларына күрсәтеп, сез тимер аяк дидегез. Афәрин. Димәк, сез шуннан да бер-берегезне бик яхшы аңлыйсыз, яхшы дуслар, бердәм команда. Алкышлар. Кызлар, егетләр, сезгә күчәбез. Кайсыгыз аңлата? Мин аңлатам. Азали, син каласың үз урыныңда, рәхим итегез, егетләр, кызлар. Алга. Киләсе ел нинди була? Яңа ел. Киләсе ел. Бар. Сан. 2024. 2000. 2024. Кабул иттек? Салкын ул вакытта. Кыш. Юк. Ул искәндә. Җил. Кабул иттек. Алга. Температураны күрсәтә. Градуслык. Ничек ул әйтелә? Алга. Киенәбез, мотор иттереп. Мотор әйберләр киябез. Алга. Ул юж була, күктән төшә. Кар. Яңгыр. Соңгы сүз. Без. Бергә? Бызы кар. Юк. Юш кар. Юр, башкача. Ябалак кар. Юк. Җәйкен ул була. Яңгыр. Ә менә кышкыны? Град. Юк. Бызы кар түгел. Юк. Ярар, кабул итәргә мөмкиндер дип уйлыйм, чөнки сездә яңгырлы кар дигән версия яңгырады, бу исә карлы яңгыр. Кабул итәбез, барыбер рәхим итегез үз урыннарыгызга. 4-нче турда исәп 8-гә 3 һәм замана балалары командасы сез алда. Уенның гомуми нәтиҗәсе 14-кә 11 һәм замана балалары, котлыйм сезне, сез бүгенге уенның җиңүчеләре. Я нинди уйлар, нинди фикерләр, нинди хисләр бар җиңүдән соң? Дамил, күрсәтсәң була. Җиңүчеләр. Сез чыннан да бүгін җиңүчеләр һәм әлегә алкышлар сезгә. Котлыйм сезне. Сезне һич шексез җиңелгән команда дип әйтергә мөмкин түгел. Чөнки сез матур уен күрсәттегез. 3 тур дәвамында алда бардыгыз. Менә шулай соңгы турда гына әз генә каушатты, әз генә нәрсәләр килеп чыкты һәм бүген сез көмеш медальле 2нче урында. Котлыйбыз сезне һәм безнең студиябызда кабат көтәбез реванш алыр өчен. Әлегә алкышлар сезгә. Менә шундый иде тамчы шоу интеллектуаль күңелләш тапшыруның чираттагы чыгарылышы җиңүчесе дә билгеле. Димәк, без тапшыруыбызны тәмамларга мөмкинбез. Һәр вакыттагыча бездән сезгә истәлекле бүләкләр, аларны безгә тапшыруыбызның фәнни консультанты Әнвәр Рәхмәтуллаһ Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәм шулай Габлакариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь театры сезне чакыру билетлары белән бүләкли. Театрларга да рәхмәтләребез шиксез. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең өчен файдалы мәгълүмат, тагын да кызыклы мультфильмнар һәм тапшырулар безнең YouTube каналда. Шуңа күрә керегез, язылыгыз һәм карагыз.
Біз ise sizning bilan kelasi uchrashuvlarga qadar deb sog' bo'lashamiz. Kelasi atnada bilim maydonida uchrashgunga qadar esen emin bo'ling'iz, aqlli bo'ling'iz. Sog' bo'ling'iz.